Что Гершильда? Bizim medeniyet bölümünde bir çocuklar var. Yaşayan bu İstanbul'da var bir de Subaş Mektebi, Mektepte Olanlar Mektep, Olimpiyada gazetelerinde şu Respublika'da prezident olan öğrenciler, Ruslar, Şialar, Ruslar, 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 Şeyinde Чем или как сепаратор? Что сигнал? yok izsiz fakat Нормально. Блин, Ильдар, Ильдар. Да, меняемся. Rabıt şeyleri, ateş kibritlerinde üzerinde canım, koltukları, spitalların sonunda normal masayla koltuğun yoldan buraya geri bakarlar. Şekşekleri böyle. Bunda bizim indi оживление картина deyip atalım. Mine kartinanın originalı'nın da originalı. Bizim gibi hem kuşlar, yaşasını canlandırmışlar. Çalıştırıp karaganda şunu bildi. Bu bizning на полевом stane deyip atalım Kırgızistan'da. Gerçekte kilgen bakınız. Rapproche de
Ne kартинка mında. Haydagız qonaqlar. Şunda endi Yasir Savushlar kartinasi. Yakupovni. Kiyimlari de yuz ravishlardan Söz topunda. Instrumento. Senin burunlu babaların, əbilərin yaşagan ulu. Bizim burunlu babalarımız neydi bulgan? Алар улым курку белмәс, кыю, батыр булган. Ат белән җир эшкәртеп икмәк иккән. Тирлек асрап көн күргәннәр. Sen batırma, sen de at jigip işleysin mi? Юк инде, улы. Хәзер атларны көчле егәрле тракторлар алмаштырды.
Менә мин бабаларың эшен дәвам итеп, яз көне трактор белән җир сукалап ашлык чәчәм. Көзен комбайн белән үзем чәчеп үстергән уңышны җыеп суктырам. Син яратып ашый торган прәннек, баллы тортлар менә шуннан пешерелә инде улым. Әни нәрсә эшли? Әнинең фермада сыер сава улым. Ул сауган сөттән йогурт, катык, сырлар ясыйлар. Улым, син үзең үскәч кем булырга уйлыйсың соң? Минме? Мин программист булам. Яңалыклар уйлап табам. Яңалыклар дисең инде улым, ә? Мин иртәгә сине үзем белән эшкә алып барырмын. Сиңа үземнең кнопкаларга гына басып эшли торган комбайнымны күрсәтермен. Алай булгач комбайн үзе эшлимени? Юк инде, улым. Ул кнопкалар икмәк кадерен белгән, туган җирен үз эшен яраткан тырыш кешеләргә генә буйсына. Сыерны әни идәге кебек кулы белән савамы? Менә ансы бөтенләй шак катмалы улым. Сыерлар басып тора. Менә синең уенчык роботыңның зур туганнары сыерларның җилемнәрен үзләре юа, сөтен үзе сава, үзе сөтен бушата. Алайса мин әнигә булыша торган сыер савучы робот булам. Роботларның җаны юк бит аның улым. Сыерларга тәмле тел, җылы караш, наз кирәк. Әниң аларның барысын да ярата. Шуңа күрә алар күп итеп сөт бирәләр. Әки, роботлар бөтен эшне эшләгәч, кешеләр нигә кирәк? Улым, кешедән башка роботлар да, машиналар да, компьютерлар да булмас иде. Аларны кешеләр үзләре уйлап таба. Кешеләр үзләренә буйсындыра. Кешенең акылы, көче, тырышлыгы барсыннан да өстен улым. Алайса мин үскәч, шул роботларны тыңлатучы булам. Дөрес әйтәсең улы. Киләчәк сезнең кулда. Безнең бүгенге уңышларыбыз да бер еллык кына хезмәт түгел. Аңа нигез моннан бик күп еллар элек һәм бик күп фидакарларның тырыш хезмәте белән салынган. Аларда синең борынгы бабаларыңның хәләл көче дә, авыл хуҗалыгын үстерүдә яңа алымнар кулланучы җитәкче белгечләрнең дә оештыру сәләте, үзләренең хезмәт сөйшәнлеге белән матди байлык тудыручы райондашларыбызның фидакар хезмәте дә бердәй урын алган. Туган җирем, туган халкым диеп утлар сулар кичкән улларың. Матурлыкны, гүзәллекне җыган зифа буйлы горур кызларың. Күп милләтләр бергә тату яши, бергә бәйләп язмыш юлларын. Бергә ырга илтә милләт данын, туган ил данын. Чыннан да, мул уңышлы булым кырлары, шаулы урманнары, җырлы чишмәләре районыбыз табигатен елның һәр фасылын кабатланмасы ямгә төрә. Ә Балтачның иң зур горурлыгы аның кешеләре. Алар тырыш, уңган, булган, оста, ачык күңелле. Авыл хуҗалыгы тармагы ул районыбыз халкының яшәү рәвеше. Районыбызда җитештерелгән тулаем продуктның яртысыннан артыгы шушы тармакка туры килә. Елдан ел авыл хуҗалыгы тармагында игенчелектә яңа технологиялар һәм техника куллануга өстенлек бирелә. Авыл хуҗалыгы җирләрен эффектив кулланудан алынган уңыш хисабына терлекчелек тармагын үстерергә мөмкинлек тудырыла. Берничә дистә еллар дәвамында районыбыз терлекчелек буенча беренчеләр сафында. Ел дәвамында хуҗалыкларыбызның техника паркы 325 миллион сум күләмендә заманча техникалар белән баетылды. Районыбызда заман таләпләренә туры килерлек терлекчелек комплекслары торгызу юнәлешендә эшчәнлегебез планлы рәвештә дәвам итә.
Районыбыз тормышында зур роль уйнаган тагын бер юнәлеш шәхси ярдәмчел хуҗалыклар. Җитештерелгән авыл хуҗалыгы продукциясенең 24% алар өлеше. Хөкүмәтебез тарафыннан да шәхси хуҗалыкларга саллы ярдәм күрсәтелеп килә. Районда җитештерелгән авыл хуҗалыгы продукциясен эшкәртүне һәм сатып алуны җайга салу максатыннан 6 авыл хуҗалыгы кулланучылар кооперативы эшләп килә. Районыбызның сәнәгать предприятиеләре хезмәт урыннарын саклап калып, җитештерелгән продукция күләмен арттыра алдылар. Алар районның икътисади хәлен тотрыклы итүдә, район бюджетын тулыландыруда лаеклы өлеш кертәләр. Кече бизнес район икътисадының әһәмиятле тармагы булып тора. Тулаем төбәк продукты күләмендә кече һәм урта эшмәкәрләрнең өлеше 44% тәшкил итте. Районда үз мәшгуль булып 1353 кеше теркәлде һәм алар тарафыннан узган ел җирлек бюджетына 4 миллион сум салым түләнде. Республика һәм федераль программалары нигезендә күләмле эшләр башкарылды. Ел дәвамында районыбызда 1 миллиард 641 миллион сумлык төзелеш һәм ремонт эшләре башкарылды. Әлеге эшләрнең күп өлешен үзебезнең төзелеш оешмалары башкарды. Сәламәтлек саклау, мәгариф, мәдәният оешмаларының планлы рәвештә яңартылып торуы көндәлек тормышыбызда уңай чагылыш таба. Халкыбызның хезмәт уңышлары, шатлыклары белән уртаклашырга президентыбыз Рөстәм Нургали улы Миннехановның кайтуы райондашларыбызга зур хөрмәт билгесе. Республика һәм федераль программалары нигезендә күп катлы йортларны, аларның ишек аларын төзекләндерү һәм җиһазлау эшләре алып барыла. Берсеннән-берсе матур, зауык белән төзелгән шәхси йортларыбыз авылларыбызның йөзен тагын да ямьләндерә. Районыбызда МДСУ бер оешмасы тарафыннан 35 километрга якын юллар төзелеп һәм төзекләндерелеп, файдалануга тапшырылды. Мәгариф оешмалары республика конкурслары һәм грантларында актив катнашып, югары нәтиҗәләргә ирешеп киләләр. Республика, Россия күләм бәйгеләрдә укучыларыбызның призлы урыннар алулары белән районыбыз лаеклы рәвештә горурлана. 2021 ел районыбыз сәламәтлек саклау тармагын материаль техник нигезен ныгытуда, яшь белгечләр белән тулыландыруда саллы үзгәрешләр елы булып истә калачак. Район халкы арасында спорт зур популярлык яулый. Физик культура һәм спорт белән шөгыльләнү өчен барлык шартлар да тудырылган. Кариле авылы кызы Чулпан Габделганиева мөмкинлекләре чикле булган спортчылар арасында дөнья чемпионы исеменә лаек булып, Татарстан Республикасының 2021 ел спортчысы дигән мактаулы исемгә лаек булды. Без шулай ук районыбыз спортчыларының республика һәм Россия күләмендә уздырылган милли көрәш, армрестлинг, чаңгы, хоккей ярышларындагы җиңүләре белән горурлана алабыз. Туган ягыбызның рухи нигезе нык булуы мәдәният тормышының үсешендә мөһим урын алып тора. 2021 ел иҗат сезонында районыбыз мәдәният учаклары барлыгы 134 төрле югарылыкта үткәрелгән бәйгеләрдә катнашып, саллы урыннар яуладылар.
Бер кайтмасак, бер кайтырбыз дип китсәләр дә, күп авылдашларыбыз туган туфрагын күрү бәхетенә ирешә алмады. Районыбыздан Бөек Ватан сугышына 12 меңгә якын райондашыбыз китеп, 5 меңгә якын якташыбыз мәңгелеккә яу кырында ятып калды. Бары тик 7 меңе туган ягыбызга әйләнеп кайтты. Кызганыч, шуларның 4-се генә бүген безнең арабызда. Үзеңнең күп милләтле халкың һәм милли бәйрәмнәрең белән гүзәл символдашым. Икемендә 21 ел президентыбыз тарафыннан республикада туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы дип игълан ителде. Һәм ул райондашларыбыз тарафыннан киң яклау тапты. Туган телләрне үстерү, милләтара дуслыкны камилләштерү буенча районыбызда һәр даим эш алып барыла. Дини ишмаларыбыз һәм анда хезмәт итүчеләр районыбыз халкы арасында әхлак нормалары тәрбияләүдә зур хезмәт күрсәтә. Күркәм, тигез, тулы гаилә кыйммәтләрен саклап яшәүче гаиләләр дә җирлегебездә үрнәк өлге булып, парлы тормышларны озын гомерле итүгә этәргеч булып торалар. Ил күләм сәяси вакыйгаларда райондашларыбыз актив катнаша. Райондашларыбызның республика күләм программаларын хуплап кабул итүе, авылларыбызны төзекләндерү, халкыбызга уңай яшәү мөхите булдыруда зур этәргеч булып тора. Безгә килгән һәркем Балтач төбәгенең табигатенә, кунакчыллыгына соклана. Изгелек кылып яшәгән халкыма рәхмәт. Хезмәтеңә рәхмәт сиңа, халкым.
Хөрмәтле җыр бию ансамбле, сәнгать җитәкчесе, Россия Федерациясенә атказанган, Татарстан Республикасының халык артисты Хәмитов Айрат Ринат улы. Хайырлы көн, хөрмәтле хезмәт алдынгылары, мөхтәрәм кунаклар. Бүген райондашларыбыз өчен аеруча сөенечле, истәлекле бәйрәм. Гади генә эшне сәнгать югарылыгында башкаручы, үз тырышлыклары белән коллективларында хөрмәт казанган хезмәт маякларын хөрмәтләү тантанасы. Халык арасыннан калкып чыккан, зирәк затлар данлый Балтачны. Кайнар хисле, үҗәт фидакарлар җиңү өчен күпме көч салды. Гази җиребезнең һәр карышын яшел юрган итте якташлар. Һәр тармакта хезмәт батырларын сәламләсен кайнар алкышлар. Хөрмәтле хезмәт алдынгылары, фидакар хезмәтегезгә иң олы, иң җылы рәхмәт хисләрен ирештерү өчен бәйрәм сәхнәсенә Балтач муниципаль район башлыгы Рамил Рәшид улы Анатолийны чакырабыз. Рәхим итегез. Hürmetli rayondaşlar, Балтачыбызның үсешенә зур өлеш көткән хезмәт батырлары, кадерле ветераннарыбыз, безнең районыбыз халкын зурлап, хөрмәтләп кайткан хөрмәтле кунаклар. Бүген Балтачта мәртәбәле, тантаналы зур җыен. Бу бәйрәмдә районыбыз тормыш көнкүрешен икмәкле, сөтле, мул итеп, мул тормыш корылык итеп эшләүче авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре. Шулай ук сәнәгать, төзелеш, сәламәтлек, спорт, мәдәният, мәгариф өлкәсендә зур үсешләргә ирешкән. Шуның белән районыбызның, республикабызның тормышына зур өлешен керткән шәхесләребезне бүген хөрмәтлибез. Балтачыбызның иң зур горурлыгы аның эшчән, бердәм булган, фидакар, җир җимертеп эшли торган, уңган эшләүчән халкы. Балтач районы нигездә авыл хуҗалыгы районы. Белгәнебезчә, 2021 ел авыл хуҗалыгы өчен шактый сынаулы ел булды. Коры, иссежәй, табигать шартлары бик кырыс булды. Ләкин шуңа карамастан, авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре ул сынауларга бирешмичә, үзләренең эшләрен дөрес оештыра алып, яхшыга өмет итеп, үз эшчәнлекләрен һәр вакыттагыча намус белән башкарып чыктылар. Игенчелек өчен ел аеруча кискен булды. Шулай булганга карамастан, елына карата чагыштырмача начар уңыш җыйналмады. 66 мең тонна бөртекләр уңышы җыйналып, һәр терлеккә 24 центнер азык берәмлеге азык туплый алдык. Инде терлекчелектә ирешкән уңышларыбыз күпкә калку. Бигрәк тә сөтчелек өчен безнең өчен иң уңышлы елларның берсе булды дисәм, ялгыш булмас.
авыл хуҗалыгы оешмалары һәм фермерлар көче белән көндәлек 300 тоннадан күбрәк сөт җитештерү чиген узалдык. Ел дәвамында 100 000 тоннадан артыграк сөт савылды. Бу әйткән саннар артында меңәрләгән авыл халкының тырыш хезмәте ята. Бик зур рәхмәт сезгә, хөрмәтле игенчеләр, терлекчеләр. Шулай ук районыбызның башка өлкәләрендә эшләүчеләрендәге хезмәтләре мактауга һәм хөрмәткә лаек. Федераль программалар, республикада президент программалары дип атала торган программа кысаларында ярдәмендә районыбыз үзәге, авылларыбыз елдан-ел үзгәрә, матурлана, яңа төс ала. Яңа социаль объектлар сафка баса, искеләре ремонтлана, яңа юллар төзелә, өр-яңа йортлар калкып чыга. Халкыбызның тормыш яшәеше яхшыра. Булар барысы да уңган булган районыбыз халкының тырышлыгы, уңганлыгы бәрабәренә барлыкка килә дип әйтер идем. Хөрмәтле райондашлар, ел дәвамында куйган фидакар нәтиҗәле хезмәтегез өчен улы, ихлас, эшкерсез рәхмәтемне әйткерәм. Яуган, кыш дәвамында яуган карлар киләчәк уңышка бәрәкәте тисен. Хезмәт елын һәр тармакта югары җитешүчәнлек һәм яхшы күрсәткечләр белән тамамларга язсын. Бердәм булыйк. Һәр вакыт максатчан эш оештырып, зур җиңүләргә ирешербез дигән ышанычта калам. Һәммәбезне кабат шушы бәйрәм белән котлап, саулык, сәламәтлек тормышыбызда, эшләребездә зурдан-зур уңышлар теләп калам. Бәйрәм белән. Хәзер инде бу сәхнәгә безнең районыбызның кураторы, узак еллар район башлыгы булып хезмәт иткән Татарстан Дәүләт Советы депутаты Камил Асхат улын чакырам. Шулай ук безнең районыбызның кураторы, сәламәтлек саклау министры Марат Наилович Садыков бүген үзе билге сәбәпләр аркасында кайта алмады. Ул үзенең турыдан-туры беренче урынбасарын җибәрде. Чакырам, Альмир Рашитович, сезне рәхим итегез. Хайырлы көн, хөрмәтле балташлар. Бүгенге хезмәт алдынгылары бәйрәм уңаеннан һәр барчагызны ихлас сәламлыйм. Шәхсән үземнең дә бу бәйрәмдә катнашу теләгем бар иде, әмма билгеле сәбәпләр белән Казанда уза торган чаралар булу сәбәпле барып җитеп булмады, әмма Балтач районына күп еллар күңелемдә җылы ихтирам саклыйм. Чөнки яшьлек елларымда сездә зур хезмәт һәм тормыш мәктәбе үттем, зур тәҗрибә тупладым. Инде минем аннан соңгы эшчәнлегемдә ул миңа бик кирәк булды. Мин бик рәхмәтле Балтач районы аның халкына. Балтач хезмәтчеләре бик тырышлар, бик булдыклылар. Район инде менә күп еллар дәвамында республиканың алдынгы тотрыклы үсештәге дәрәҗәле үрнәк районы. Инде республикада күп йөргәч, күп күргәч, мин ихлас күңелдән бу фикерләрне ышанып, инанып әйтәм. Бүгенге бәйрәм уңаеннан һәр барчагызны, район халкын ихлас күңелдән котлыйм. Киләчәктә дә зур уңышлар белән, югары максатлар белән,
илне көнне сөендереп, бәхетле булып яшәгез. Бәйрам белән, кадерле якташлар. Хәерле көн, хөрмәтле балтачлар, хөрмәтле хезмәт алдынгылары, ветераннар, хөрмәтле кунаклар, дуслар. Рамил Рәшитович, бик зур рәхмәт менә шушындый бик зур бәйрәмгә чакыруыгызга. Без шатланып менә монда килдек. Чыннан да бик яхшы оештырылган шушындый залда. Менә мин сорадым, район башлыгын 400-дән артык монда хезмәт алдынгылары ди. Шушындый яхшы матур выставкада оештырылган. Чыннан да менә шушындый көннәрдә шушындый сезнең шушындый зур бәйрәм үткәрүгә зур хокукыгыз бар. Чөнки Балтач халкы, Балтач алдынгылары нинди генә җил булмасын, нинди генә авыр җиллар килмәсен, һәр вакыт алдынгы районнарның берсе булып тордылар. Хезмәт, авыл хезмәтчәннәре бит, алар табигатькә бәйле, аларның эшләре табигатькә бәйле. Сәясәткә дә бәйле булса, табигать менә 20нчы ел инде табигать яхшы гына һава торышларын биргән иде, яхшы гына уңышлар алабыз дидек. Коронавирус дигән зәхмәт килеп чыкты. Чыннан да инде 21нчы елга теге башта бит коронавирус нәрсә икәнен белмәдек. Инде күнегеп кенә киләдек тә 21нчы елны каты гына иттиреп корылык килеп чыкты. Андый менә безнең тормышта андый корылыклар күп булды. Менә 10нчы елны, 81нчы ел, менә мин 81 елны хәтерлим. Анда 6-7 ситнер урожай уңыш алдык без җыеп. Әгәр шушы балтачлар тырышып эшләмәгән булса, шулай яңа техникалары булмаса, удобрениене күп кертмәсәләр, яңа усуллар кулланып эшләнмәсә, рәзве шундый 40 елны 21 ситнер уңыш алып булды дип Рамил Рәшитов. Шулай тырышып эшләгәнгә күрә 21 ситнер уңыш җыеп алдыгыз. 300 тоннан артык сөт көнлек сөт саву бит. Ул зур нәрсә бит. Әгәр 20нчы елны 2 еллык азык тирлек азык хәрләнмәгән булса, ул 300 тоннага җитеп булмыйдыр ул эшне. Шуның өчен сезнең хакыгыз бар менә шушындый матур зур бәйрәм үткәрергә. Мин күреп торам бит, мин менә монда 3нчы ел җырыйм инде. Нинди зур матур яңаша комплекслар төзелә, нинди объектлар, нинди кооперативлар, яңа техникалар күренеп тора. Бик зур үзгәреш. Әле менә былтыргы елның августында безнең президентыбыз килеп китте бит. Нинди шатланып яхшылап әйтеп китте. Шул шатланып сезнең эшләрегезгә. Шуның өчен мин менә президент исеменнән, республиканың Рөстәм Нургалиев исеменнән, Бәлләүләт Советы рәисе Фәрхәш Мөхәммәтшин исеменнән, хөкүмәтебезнең җитәкчесе Алексей Валерьевич Писушин исеменнән, һәм шулай ук бүген Марат Гулчи итә белән сөйләштек. Камил тагын бер кат әйтте, мин язып җибәрдем инде анда ди. Тагын бер кат әйтте. Күп сәламнәрне җитәм һәм күп иттереп сезгә барыгызга бик зур рәхмәт әйтәсем килә сезгә шушы эшегез өчен. Бик зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле иптәшләр, бер-ике сүз сәясәт турында әйтмичә булдырмыйм. Белеп торасыз, нинди обстановка икәнен илебездә. Обстановка җиңел түгел, күреп торасыз. Әмма ләкин безнең ил төрле вакытта төрле сынауларны үтте. Без даже Бөек Ватан сугышында җиңеп чыктык. Әле белеп торасыз, 2000нчы елны 75 еллыгын үткәрдек. Шушы бөек җиңүнең сугыштан соң илне торгыздык. 90нчы елларда Советлар Союзы бетеп, теге ил почти җимерелгән, аннан да күтәрелеп чыктык, аннан да күтәрелеп чыктык. Даже шушы коронавирусда җиңербез. Безгә бердәм булырга кирәк. Илебезнең җитәкчелеген саклап, алар яклы булып торырга кирәк. Шуның өчен, әгәр без тырышып эшләсәк, үзебезнең бурычларны үтәсәк, илебез бу сынауларны да яхшылап үтер. Тагын бер кат сезгә бик зур рәхмәт, исәнлек, саулык телим, бәйрәм белән сезне. Дорогие балтасинцы, я, наверное, один из немногих, кто скажет по-русски, но тем не менее слова мои будут обращены к вам с большой благодарностью и поздравлениями за тот труд, который совершен балтасинцами за эти годы, за последние непростые годы, которые были связаны и с пандемией, и с прошлогодней засухой. И действительно вот вклад не только работников сельского хозяйства, но и всех отраслей экономики, всех участников народного хозяйства позволил достичь таких впечатляющих результатов, которые мы сегодня видели в фильме и о которых Рамиль Рашидович сегодня доложил всем нам. Я хотел бы сказать, что наше здравоохранение республики
широко шагнула при поддержке президента Российской Федерации за счет программ по модернизации первичного звена, которые в основном направлены на районы с небольшой численностью, на города и рабочие поселки, села численностью до 50 тысяч населения. И сегодня подтверждением тому явилось то, что вот и медицинская техника, и автотранспорт, который пришел на село, фельдшеры ФАПов пересели на автотранспорт и сегодня осуществляют доступность медицинской помощи сельскому жителю. То медицинское оборудование, которое сегодня появляется, тоже программными методами заведено во многие муниципальные образования нашей республики. Безусловно, поддержка республиканского правительства при непосредственном решении, решающее слово за президентом республики Рустамом Нургалиевичем. Вот та программа по поддержке удаленных населенных пунктов по мобильной поликлинике, которая в прошлом году также была проведена эта работа и в Балтасинском районе. Все это на то, чтобы укреплялось здоровье сельского жителя. Мы на страже. Мы куем победу над коронавирусом сегодня. Завтра предстоят новые вызовы, и мы готовы к ним вместе с вами укреплять нашу победу в борьбе за урожай, за новые достижения в сельском хозяйстве, во всех отраслях экономики. Всем здоровья и мира. Всего хорошего. Бәйрәмебезнең матур традициясын дәвам итеп, үзләренең кылган гамәлләре, башкарган эшләре белән районыбызда гына түгел, бәлки республикабыз горурлыгына әверелгән якташларыбызны тәбрикләүдән башлыйбыз. Әйдәгез, хөрмәтле тамашачылар, сезнең кайнар алкышларыгыз астында дәүләт бүләкләренә ия булган районыбызның хезмәт алдынгылары белән якыннанрак танышыйк. Татарстан Республикасы Президенты указы нигезендә Татарстан Республикасының социаль-икътисади потенциалын ныгытуга зур өлеш кертүе һәм күп еллык нәтиҗәле хезмәте өчен Татарстан Автономияле Совет Социалистик Республикасы төзелүгә 100 ел медале белән хезмәт ветераны, шагыйрь, Балтач муниципаль районының мактаулы гражданы Мөхәммәтшин Гарибҗан Садыйк улы бүләкләнә. Республиканың агросәнәгать комплексын үстерүгә өлеш керткәне һәм күп еллык намуслы хезмәте өчен Татарстан Республикасының атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре мактаулы исеме, сырнай җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте автомеханигы Абдуллин Дамир Сабир улы бүләкләнә. Хезмәтегез өчен мең рәхмәт сезгә. Республиканың агросәнәгать комплексын үстерүгә өлеш керткәне һәм күп еллык намуслы хезмәте өчен Татарстан Республикасының атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре дигән мактаулы исеме Игенче авыл хуҗалыгы җитештерү кооперативы бригадиры Әхмәтгалиев Нияз Мәгәс улына бирелә. Республиканың агросәнәгать комплексын үстерүгә зур өлеш керткәне һәм күп еллык намуслы хезмәте өчен Татарстан Республикасының атказанган авыл хуҗалыгы механизаторы мактаулы исеме Борбаш җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте тракторчысы Сабирҗанов Нурислам Абдулла улына бирелә. Күп еллык нәтиҗәле хезмәте һәм республиканың агросәнәгать комплексын үстерүгә зур өлеш керткәне өчен Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургали улы Миннехановның рәхмәте Яңа тормыш акционер җәмгыяте баш хисапчысы Закиров Илсур Мансур улына белдерелә.
Tatariston Respublikasi Boltosh munitsipal rayonida xalqqa sotsial xizmat ko'rsatuv өлкәсендәге ko'p yillik fidakor xizmati uchun Tatariston Respublikasi Davlat Soveti raisining rahmat xati, Tatariston Respublikasi xizmat, xalqni ish bilan ta'min etuv ham sotsial yoqlov ministrligining Boltosh munitsipal rayonida nos xalqqa xizmat kompleksi sotsial xizmat ko'rsatuv uzagi direktori Ahmadiyeva Gulnora Oydor qizina beriladi. Tatariston Respublikасы Boltash munitsipal rayonында яшь үсмерләрне физик яктан үстерү һәм аларның сәламәт яшәү рәвешен ныгыту өчен керткән өлеше, намуслы һәм тырыш хезмәте өчен Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисенең рәхмәт хаты Болташ муниципаль районы спорт мәктәбе тренеры Гайнетдинов Фагил Фәләхетдин улына бирелде. Tatariston Respublikasi Davlat Soveti raisi o'rinbosari, Tatariston Respublikasi prezidenti qarshindagi tatar tilini saqlov һәм үстерү мәсьәләләре буенча комиссиясе раисе Марат Гытыфулла Әхмәтовның истәлек бүләге һәм рәхмәт хаты белән бүләкләнәләр. Туган телләрне саклау һәм үстерүгә керткән хезмәте өчен Болташ авыллары үзәк китапханасының 22 номерлы урта Кышкәт филиалы мөдире Анисимова Римма Александровна, Milli мәдәниятне, гореф-гадәтләрне саклау һәм үстерүгә керткән хезмәте өчен Урта Кышкәт авылы Шулдырҗыт Удмурт халкы фольклор ансамбле концертмейстеры Григорьев Юрий Петрович бүләкләнә. күп милләтле Урта Кышкәт авылында татар, рус, удмурт халкы вәкилләренең милләтара дуслыгын ныгыту юнәлешендә алып барган хезмәте өчен Урта Кышкәт авыл җирлеге башлыгы Перфилов Юрий Михайлович, Күп еллык намуслы хезмәте һәм Татарстан Республикасының агросәнәгать комплексы үсешенә зур өлеш кертү өчен Татарстан Республикасы министрлар кабинетының рәхмәт хаты Татарстан авыл хуҗалыгы предприятиесе җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте директоры Нутфуллин Айнур Рамил улына бирелә. Киләчәктә дә мәртәбәле үрләр, матур уңышлар телибез. Бәя биреп бетергесез улы хезмәтегез, ихтияр көчегез өчен зур рәхмәт сезгә. Хәзер залдагы урыннарыгызны алуыгызны сорыйбыз. Рәхим итегез. Сәхнәдә Айкай Удмурт дәүләт фольклор халык җыры театры. Удмуртия Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе, дәүләт премиясе лауреаты Айкай Удмурт дәүләт фольклор җыр һәм бию театры директоры һәм рассамы якташыбыз Данилов Петр Павлович. She
Сезнең кайнар алкышларыгыз астында дәүләт бүләкләрен тапшыруны дәвам итәбез. Бәйрәм сәхнәсенә бүләкләрне тапшыру өчен Балташ муниципаль район башлыгы Рамил Рәшит улы Нутфуллинны һәм Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Ленар Наил улы Гариповны чакырабыз. Хөрмәтле балтачлылар, килгән кунаклар, кадерле дуслар. Чын күңелдән шушындый матур бәйрәмегез белән тәбрик итәсем килә. Үз исемемнән, министр исеменнән, авыл хуҗалыгы министры Зәбаров Марат Азатович исеменнән. Чын күңелдән Рамил Рәшитович, на самом деле, шушындый матур бәйрәм оештыргансыз. Авыл хезмәткәрләренә бәйкендә сезнең уңышларга килгәндә, на самом деле, республика күләмендә бу уңышларыгыз бик зур. Киләчәктә дә авыр елларга карамастан да тигез генә матур гына иттереп эшләргә, исәнлек, саулык, сәламәтлек, шушы зур уңышларыгыз өчен алдынгыларга барыгызга да бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Исән сау булып, киләчәктә дә мул тормышларда, тыныч тормышларда исән сау булып яшәргә насыйп булсын. Бәйрәмегез белән чын күңелдән. Агросәнәгать комплексында күп еллык нәтиҗәле хезмәт өчен Россия Федерациясе авыл хуҗалыгы министрлыгының мактау грамотасы труд җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятенең баш инженеры Гыйльманов Рафаил Рәшит улына бирелә. Агросәнәгать комплексында күп еллык нәтиҗәле хезмәте өчен Россия Федерациясе авыл хуҗалыгы министрлыгының Россия агросәнәгать комплексының мактаулы хезмәткәре исеме Бурнак җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятенең директоры Нәҗипов Рәфкать Нәкиб улына бирелә. Агросәнәгать комплексында күп еллык нәтиҗәле хезмәт өчен Россия Федерациясе авыл хуҗалыгы министрлыгы рәхмәтен белдерә. Тимирязов исемендәге җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятенең машина трактор паркы мөдире Әшрапов Габделбәр Шәриф улы бүләкләнә. Бурнак җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятенең сөт товар фермасы мөдире Хәбибуллин Фәрит Миңнәхмәт улы бүләкләнә. Сырнай җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятенең баш агрономы Мөхәммәтҗанов Фәрит Муллахмәт улы бүләкләнә. За многолетний плодотворный труд и личный вклад в развитие агропромышленного комплекса Республики Татарстан почетной грамотой Министерства сельского хозяйства и продовольствия Республики Татарстан и почетной грамотой Балтасинского муниципального района награждается даяка общества с ограниченной ответственностью Дуслык Давыдова Елена Якимовна. За многолетний плодотворный труд и личный вклад в развитие агропромышленного комплекса Республики Татарстан почетной грамотой Министерства сельского хозяйства и продовольствия Республики Татарстан награждается Коняев Анатолий Германович, водитель общества с ограниченной ответственностью Бурнак. Күп еллык нәтиҗәле хезмәте һәм Татарстан Республикасы агросәнәгать комплексын үстерүгә керткән зур өлеше өчен Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының мактау грамотасы белән Балташ районы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсенең җитештерү маркетинг бүлеге консультанты Низами Фаразин Рамил улы бүләкләнә. Күп еллык нәтиҗәле хезмәте һәм Татарстан Республикасы агросәнәгать комплексын үстерүгә керткән зур өлеше өчен Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының мактау грамотасы, шулай ук Балташ муниципаль районы мактау таныклыгы белән бүләкләнә. Татарстан авыл хуҗалыгы предприятиесе җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятенең сыер савучысы Хайруллина Резида Миннехан кызы. Авыл хуҗалыгын үстерүгә багышланган намуслы хезмәт өчен Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының рәхмәт хаты белән бүләкләнәләр. Бурнак җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятенең баш инженеры Нәҗипов Рәдиф Рәфкать улы. Татарстан җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте ветераны, почет белгесе ордены,
fidakar xizmat üçün hem VDNХ'nın bronz medalları iyesi Şihabov Xolid Ziyaddin ulu. Boltosh municipal rayonu o'sishini zo'r ulush kirituvlari uchun Boltosh municipal rayoni oldinlari qozonishlari uchun medali bilan bo'laklanalar. Xizmat veterani Israfilov Saydash Maqsum ulu. Moyoq javobliligi cheklangan jamiyati veterani Mubarakshon Farid Mubarakshon. Ko'p yillik natijali xizmatlari, avul xo'jaligini o'stirishga zo'r ulush kiritganlari ham yuqori yetishtiruv ko'rsatkichlari uchun Tatariston Respublikasi Boltosh municipal rayoni maqtov taniqligi bilan bo'laklanalar. Moyoq javobliligi cheklangan jamiyatining sayr sovchisi G'alamova Firdaniya Rouis qizi. O'ngish javobligi cheklangan jamiyatining sayr sovchisi Nizamova Gulnaz Talg'at qizi. Darajali bo'laklarigiz bilan sizni hurmatli rayondoshlarimiz. Kelajakda o'ngishlar yo'ldosh bo'lsin sizga. Zaldagi o'rinlaringizga rahmat etigiz. Rahmat bek zo'r. Hozir sizning qarshingizda Tataristonning ot qozongan artisti, yoqdoshimiz Royaz Fosixov. Xayrli kun bayram bilan esanmisiz, yoqdoshlar? Elini işittiğip sırasalar Danışkın eğiten düzenlik Kişin arıp biraz kişiler bitse Yerden kırsam değil mi güzellik Ömür boyu enerji yanışı Bıraktırda şiddet sever
şükür. Aldağızın gınaydı bulmay, yaşaymalı dünya kursanır. Ömür boyu enerjiya kışı, tarattırga jidedir sana. Elleriler kirek tügülmin Xuday bergenine qanağan. Ömür boyu enerjiya kışı, tarattırga jidedir sana. Elleriler kirek tügülmin Xuday bergenine qanağan. Elleriler kirek tügülmin Xuday bergenine qanağan. Xuday bergenine qanağan. Xuday bergenine qanağan. Bayram bilan hurmatli yaqtaşlar, isenlik, sağlık, tinch yıllar, mol kavunlar, selamatlik bersin Alloh Taala. Bayram bilan shakar. Bek zo'r rahmat. Поет Ольга Плотникова. Живет село родное. Bayan partiyasını alıp baralar. Tataristan'ın atqazangan artisti Aynur Muratov hem Rüzel Ziyaddinov. Идут снега, бушуют вьюги, а в печке теплится огонь. Живет, живет село родное, поет, поет в селе гармонь. Живет, живет село родное, поет, поет в селе гармонь. Закрыли небо тучи злые, а в душе моей светло. Я остаюсь навек с тобою, мое любимое село. Но после ночи будет солнце, и доброта заменит зло. С любовью, верой и надеждой живи, живи, мое село. С любовью, верой и надеждой живи, живи, мое село. Пройдут снега, затихнут вьюги, а в печке будет греть огонь. Живет, живет село родное, поет, поет в селе гармонь. Живет, живет село родное, поет, поет в селе гармонь. И будет жить село родное, и будет петь в селе гармонь. Айкай Удмурт дәүләт фольклор халык җыры театры. Вералы, шерик ялы,
Ярлы еллар артта калса да, икмәкнең кыйммәте, кадере һич кимеми. Киресенчә яшәү чыганагы икмәккә, аны игүгә игътибар артканнан арта бара. Хәзер районыбыз кырларын көчле, куәтле, зур егәрлекле техникалар иңли. Сүзебез районыбызның уңган комбайнерлары, механизаторлары, шоферлары хакында. Хезмәт батырларына истәлек бүләкләрен тапшыру өчен сәхнәгә Балташ муниципаль район башлыгы Ромин Рашид улы Нутфуллина чакырабыз. Рәхим итегез. Батырлар сафына Кызыл юл авыл хуҗалыгы продуктлары җитештерү кооперативының класс туканы комбайнеры Галиев Рафик Галимулла улын чакырабыз. Рәхим итегез. Арбор җәмгыятенең хезмәт батыры Зинатуллин Илнар Гафиулла улы Акрос 595 комбайнында хезмәт куя. Рәхмәт сезгә. Игенче авыл хуҗалыгы продуктлары җитештерү кооперативыннан Фәйз Рахманов Илнас Илфат улы да мактауга лаек. Ул Ягуар комбайнына яхшы күрсәткечләргә ирешеп, бүген батырлар сафында. Татарстан җәмгыяте кыр батыры Галимҗанов Фирдус Флюн улында бәйрәм сәхнәсенә чакырабыз. Рәхмәт игелекле хезмәтегезгә. Тимирязов җәмгыяте алдынгысы Саттаров Илфат Мөнир улында бәйрәм сәхнәсенә дәшәбез. Зур җиңүләрегез белән котлыйбыз. Сәхнәгә Исмаил җәмгыятеннән Тарасов Семен Гавриловичны чакырабыз. ДТ-75 тракторында эшләп, бүгенге көндә яхшы нәтиҗәләргә ирешкән. Рәхмәт сезгә. Батырлар сафына шулай ук Исмаил җәмгыятеннән Байманов Николай Васильевич тулландыра. Ул К744 маркалы тракторда хезмәт куя. Рәхмәт улы хезмәтегезгә. Кызыл юл авыл хуҗалыгы продуктлар җитештерү кооперативы механизаторы Галимуллин Илсун Мансур улы да җиңүчеләр рәтендә. Т-150 тракторында яхшы нәтиҗәләргә ирешкән. Тырыш хезмәте өчен Труд җәмгыяте механизаторы Абрамов Алексей Викторович бүләкләнә. МТЗ 1221 тракторында хезмәт куя. Хезмәт батырлары сафына Арбор җәмгыяте механизаторы Мифтахов Айрат Вазик улын дәшәбез. МТЗ 82 тракторында хезмәт куя. Шулай ук тырыш хезмәте өчен Татарстан җәмгыятеннән Саттаров Ришат Рәшид улы бүләкләнә. Батырлар сәхнәсенә рәхим итегез. Батырлар сафына Татарстан җәмгыятенең КамАЗ шоферы Хакимов Фидаил Харипҗан улы күтәрелә. Җәмгыятьнең иң тырыш, булдыклы шоферларының берсе. Үзенең тырыш хезмәте белән зур нәтиҗәләргә ирешкән Тимирязов җәмгыятеннән Гыйльмуллин Нәкиб Гыйният улын да бүләклибез. Алга таба да сезгә матур хезмәт җиңүләренә ирешергә насыйп булсын. Бәйрәм түренә Орша Балташ Сөт май җәмгыятенең шоферы Самигуллин Рамил Тәбрис улын чакырабыз. Намуслы хезмәтегез өчен зур рәхмәт сезгә. Балташ Агрохим сервис оешмасының алдынгы шоферы Демеев Сергей Валерьевич. Рәхмәт фидакар хезмәтегезгә. Хөрмәтле алдынгыларыбыз, сезне кабат зур җиңүләрегез белән тәбрик итәбез. Көчле алкышлар белән китик әле хөрмәтле алдынгыларыбызга. Хөрмәтле килгән кунакларыбыз. Көчле алкышлар астында сезне залдагы урыннарыгызга озатабыз. Намуслы хезмәтегез өчен зур рәхмәт сезгә. Хәзер сезнең каршыгызда Татарстанның атказанган артисты Айнур Мұратов, Булат Каюмов, Рүзәл Зияттинов, Папури.
Айнур Muratov, Bulat Qayumov, Ruzel Ziyatdinov. Bayramimiz sahnasida Tataristonning o't qozongan artisti Marsel Vag'izov. Ziya sulari. Bayram bilan Ziya sulari bekiren qara kuzlarim tala Ziya sulari bekiren qara kuzlarim tala Fatılga yazıp süzüler bitmey bir küp süzülerim kala Fatılga yazıp süzüler bitmey bir küp süzülerim kala Bizine gözüye basılanlar Alısı gülüzüdüm sima Bizine gözüye basılanlar Alısı gülüzüdüm sima Alısı gülüm safe küngelim Büle gidemin sizge Alısı gülüm safe küngelim Büle gidemin sizge Uynap jiber garmınına Tuzlar jıyılgan berge Uynap jiber garmınına Tuzlar jıyılgan berge Bizning tatar kuylarine Kügerşini gibi gürle Bizning tatar kuylarine Kügerşini gibi gürle Alsı gülüm safe küngeli Büle gidemin sizge Bizning tatar kuylarine Kügerşini gibi gürle Kügerşini gibi gürle Tataristonning o't qozongan artisti Marsel Vag'izov. Sahnada Raminki vitaminki biuvi, Vastorg biu turkumi, kollektivning yetakchisi Tataristonning o't qozongan madaniyat xizmatkari Erik Vasenkin. веселому побыть.
трусы, косы мы с товарищем дрались. Ой, товарищ мой орел, до чего ты меня довел? Довел до леса темного, до домика казенного. Қонақ келсе бәйрем тоғында емлене, көркемлене. Чөнки халқыбызда гомер-гомергә қонақ көтү, қонақ қоршылау, қонақны хөрмәт итү кебек асыл сыйфатлар бер качан югалмады. Бүген дә безнең бәйрәмебезне зурлап, безнең уңышларыбызга куанып, аны уртаклашучы дәрәҗәле кунаклар, зандаш күршеләребез килгән. Әйдәгез сезнең алкышларыгыз астында бәйрәмебезнең күрке булган кунаклар белән танышып утыйк. Нугаев Камил Әсхәт улы, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты. Абашев Альмир Рашид улы, Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министрының беренче урынбасары. Гарипов Ленар Наил улы, Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары. Хакимов Габдиләхәт Гыйлемхан улы, Татарстан Республикасы Әтнә районы башлыгы. Салихов Мәҗит Хаҗип улы, Татарстан Республикасы төзелеш һәм архитектура буенча дәүләт экспертизасы һәм бәя кую идарәсе директоры. Шакиров Фаяз Фәнил улы, Росприроднадзорның Идел-Кама төбәкара идарәсе җитәкчесе. Мирхаҗев Вагыйс Васил улы, Татарстан Республикасы Россия авыл хуҗалыгы үзәге филиалы җитәкчесе урынбасары. Шулай ук иганәчеләребез, җаваплыгы шикләнгән Орча җәмгыятенең генераль директоры Минхаҗев Минтимер Вагыйс улы һәм райондашыбыз, якташыбыз, Биектау сөт май комбинаты вәкиле Шәйхетдинов Рәис Тәбрис улы. Аларга олы рәхмәтләребезне белдерәбез. Чишмә суы җанга сихәт. Ә менә сөт дәвадыр. Сыер савучы кулыннан гел бәрәкәт тамадыр. Менә шундый саф һәм сада күңелле, рухи яктан тотрыклы һәм көчле безнең уңган савымчыларыбыз. Аларның эшкә намуслы мөнәсәбәте, үзе тәрбияләгән сөт бикәләргә кайгыртучан мәхәббәте белән тигез үрелеп барса гына, уңышлы нәтиҗәләргә ирешеп була. Мактаулы һөнәрияләре, алдынгы сыер савучыларыбызны зур горурлык хисләре белән батырлар сәхнәсенә чакырабыз. Камине хезмәт батырларын котлау, истәлек бүләкләрен тапшыру өчен Балтач муниципаль районы башлыгы Рамил Рәшид улы Нутфуллинны бәйрәм сәхнәсенә чакырабыз. Батырлар сәхнәсенә күп еллар сөтчелек тармагында әйдәп баручы Татарстан хуҗалыгы сыер саучыларын алкышлап чакырабыз. Хөснетдинова Равилә Габдулла кызы. Ул заманча җиһазландырылган саву залларында югары хезмәт нәтиҗәләренә ирешкән. Котлыйбыз сезне. Шулай ук шушы хуҗалыктан сыер саучы Хәйруллина Людмила Степановна да сәхнәгә чакырабыз. Рәхмәт мактаулы хезмәтегезгә. Кызыл юл авыл хуҗалыгы продуктлары җитештерү кооперативының җиһазландырылган саву залларында югары хезмәт нәтиҗәләренә ирешкән алдынгыларыбызны чакырабыз. Ахметшина Резида Нурзада кызы. Котлыйбыз сезне. Ибрагимова Гөлнара Мөнир кызы. Җиңүләрегез дәвамлы булсын. Сәхнәбез түренә Сосна җәмгыятенең алдынгы сыер саучыларын дәшәбез. Гараева Илсияр Шәйхетдин кызы. Рәхим итегез.
Askarova Inji Ferit kızı. Maqtavlı xizmetigiz davomli bo'lsin. Rahimitigiz. Xizmat batırları safın İsmail Cemiyeti'nin zamanca cihazlandırılgan savuzallarında yukarı hizmet neticelerine erişken Baymanova Yelena Mikhailovna to'llandira. Burbosh jamiyati oldingisi zo'r g'ururlik hislari kishira bugun xo'jalikning oldingi savumchisi jihozlantirilgan savuzallarında yuqori natijalarga erishgan Sabirzanova Ilmira G'ayfettin qizi. Rahmat sizga. Timiriyazov ismindagi jamiyatning jihozlantirilgan savuzallarında yuqori xizmat natijalarına erişken oldingi savumchisi Zaripova Inji Mannur qizi da o'zining tirish xizmati uchun maqtovga loyiq. Oldingilar retin Yangi turmush jamiyatining oldingi savumchisi Bag'ovuddinova Gulsu Ilvar qizi to'lalandira. Rahmat sizga nomusli xizmatingiz uchun. Sahnaga aktivist avul xo'jaligi produktlari yetishtiruv kooperatividan Yefremova Zulfiya Rinat qizini chaqiramiz. Rahmat fidaqar xizmatingizga. Turul jamiyatidan Nikitina Yelena Pavlovna xizmatida zo'r maqtovga loyiq bo'lgan. Tirish xizmatingiz uchun zo'r rahmat. Sahnamiz turine Moyaq jamiyati sıyır savuşusu G'abdirashidova Svetlana Valeriyevnani chaqiramiz. Shin ko'ngildan tabriklaymiz sizni. Orbur jamiyatining oldingi savumchisi Shakirova Lenura Vagiz qizini da o'zining tirish xizmati uchun maqtovga loyiq bo'lgan. Kama avul xo'jaligi produktlari yetishtiruv kooperatividan Zakirova Gulnora Malik qizi da zo'r xizmat jingulari bilan keldi bu bayramga. Rahmat boshqargan xizmatingizga. Xizmat botirlari bo'lib tanilgan oldingi siyir savuvchilarimizni zo'r jingullari bilan tabrik etamiz. Jingullaringiz davomli bo'lsin. Sizni hurmatga o'zimizning qo'ynar olqishlarimiz bilan muzikal salomlarimizni yo'llaymiz. Qarshig'izda Tataristonning ot qozongan artisti Shulpan Yusupova. Yazmışıma uyup yazılgandır Köngül haman tuğan yağımda Jilleri de sıpa şeşlerimden Şakralar sabı şağıma Yeşillik suqmağa Talğına kan ömür şişmeleri Ümit xiyalımni uyada İlahi nur sibib köngele Yaşlık dertin kabat uyada Uy hislerim aldan yigirel
яшілік суқмағы Rəhmətlərim mənim şiksiz sizə Tuğan yağım Aziz əniyim Durmuşum acılı suluşı birgən Ulu canlı mənim ətiyim Hislerim aldan yürerler Değeredi yeşillik yumağın Yalan debirgen şağım aşan Koydum izle yeşillik suqmağın Татарстанның атказанган артисты Шулпан Юсупова. Бик зур рәхмәт. Сәхнәдә Джиги Дигетләр биюе, Дәүләт ансамбленең бию төркеме.
Süt yetiştirүүнең үз серләре булган кебек, ит yetiştirүүнең дә үзенә генә хас үзенчәлекле яклары бар. Фермаларда үрчем алуга, мал симертүгә җитәрлек әһәмият биреп, яңа технологиялар кулланып, заман белән бергә утлаган хуҗалыклар гына ышанычлы яши ала бүген. Сүзебез ит җитештерү тармагында тырышып хезмәт куйган терлекчеләребез хакында. Әйдәгез, сезнең кайнар алкышларыгыз астында аларны да батырлар сәхнәсенә чакырыйк. Хезмәт батырларын котлау һәм истәлек бүләкләрен тапшыру өчен сәхнәгә кабат мәртәбә Балташ муниципаль район башлыгы Рамил Рәшит улы Тфолина чакырабыз. Алдынгы терлекчеләр сафына Маяк җәмгыятеннән бозаулату бүлеге операторы Ганиева Рәмзия Галимҗан кызын чакырабыз. Рәхим итегез. Арбор җәмгыяте алдынгысы Зиннатуллина Ойгөл Исрафил кызы. Рәхим итегез. Рәхмәт игелекле хезмәтегезгә. Хезмәт батырлары сафына Кызыл юл авыл хуҗалыгы продуктлары җитештерү кооперативы алдынгысы Мөхәммәдзанова Рәмзия Мансур кызын чакырабыз. Рәхмәт сезгә. Сәхнәгә Арбор җәмгыятеннән 6 айга кадәр бозаулар тәрбияләүче Рахматуллин Рифат Соңгатулла улын дәшәбез. Җиңүләрегез котлы булсын. Шулай ук бирегә Кама авыл хуҗалыгы продуктлары җитештерү кооперативы алдынгысы 6 айга кадәр бозаулар тәрбияләүче Загретдинова Алия Хәмәт Нәкип кызын чакырабыз. Сәхнәгә Татарстан җәмгыятенең хезмәт батыры 6 айга кадәр бозаулар тәрбияләүче Хөрмәтуллин Фәнил Мөбарәкҗан улын дәшәбез. Сасна җәмгыяте батыры 6 айдан 12 айга кадәр бозаулар тәрбияләүче Сафин Басир Кәбир улы да зур җиңүләр белән килде бәйрәмгә. Татарстан җәмгыятеннән 6 айдан 12 айга кадәр бозаулар тәрбияләүче Гарифуллина Илмира Валерьевна да алдынгылар сафында. Котлыйбыз сезне. Кама авыл хуҗалыгы продуктлары җитештерү кооперативы алдынгысы Нугманов Хәниф Султан улы. Рәхмәт фидакар хезмәтегезгә. Батырлар сафына Дуслык җәмгыятеннән 12-18 айга кадәр бозаулау тәрбияләүче Степанов Юрий Михайловичны чакырабыз. Шулай ук сәхнәгә Татарстан җәмгыяте батыры Хәбибуллин Әнәс Равил улы күтәрелә. Тырыш хезмәтегез өчен зур рәхмәт. Бурнак җәмгыятеннән Фәйзрахманов Илһам Фәтхәл Ислам улы хезмәтендә мактауга лаек. Ел дәвамында нәтиҗәле эш башкарып, ул бүген алдынгылар сафында. Дуслык җаваплыгы шикләнгән җәмгыятенең хезмәт батыры Шәрәфиев Хәбир Гайфетдин улының хезмәте дә бик югары бәяләнә. Бурнак җәмгыятеннән Исмеков Владислав Валерьевич хезмәте дә мактауга лаек. Җиңүләрегез белән сезне. Хезмәт батырлары сафына Кызыл юл авыл хуҗалыгы продуктлары җитештерү кооперативы алдынгысы Исламов Рафаэль Әхәт улын чакырабыз. Рәхим итегез. Фидакар хезмәтегез өчен зур рәхмәт сезгә, хөрмәтле терлекчеләребез. Һәр кайсыгызга саулык, ныклы сәламәтлек телибез. Һәм һәммәгезгә дә бүләккә музыкаль номер. Каршыгызда кабаттан Татарстанның атказанган артисты Марсель Вагизов.
Күңел тулы жырының Біздің яшілік сүйіп жырында Ойнап тұрса Тальян бик көңілі дүниям Татармың Тальян гармында Ойнап тұрса Тальян бик көңілі дүниям Татармың Тальян гармында Gürlep dursun avıl, kütersin davıl Uslar tanıy bizning tavışını Kiyleşekni kütüp, ütkeniga uttirtip Taradik şu sarı sağışını Kiyleşekni kütüp, ütkeniga uttirtip Taradik şu sarı sağışını Aylar yıllar bigirek mattur kızlar Partayımık bizim işek bulsa da Yazıp kıydık taşıqa Talyanın başıqa Hazine yok bizge dünyada Yazıp kıydık taşıqa Mühebbetten başıqa Hazine yok bizge dünyada Talyan garmın, көңіл тулы жырының Сізінің яшілік сүйіп жырында Ойнап тұрса Талиян бик көңілі дүниям Татармың Талиян гармында Ойнап тұрса Талиян бик көңілі дүниям Татармың Талиян гармында Татармың Талиян гармында Татармың Талиян гармында Татарстанның от қазанған артисті Марсель Вағизов. Сәхнәдә дәүләт бию группасы «Серебряный браслет».
Татарстан дәүләт җыр бию ансамбле. Сәхнәгә Татарстанның атказанган артисты Айнур Муратов, Булат Каюмов һәм Рүзәл Зияддиновларны чакырабыз. Еллар кешене кылган гамәлләренә, тырышлыгына, сәләтенә бәрабәр рәвештә уңышлар белән бүләкли, ирешелгәннәре белән рухландырып, яңа үрләргә әйди. Дөрестән дә, Балтачлылар үзләре яшәгән һәм хезмәт иткән төбәкләрен төзекләндерү, баюту өчен күп эшләр башкаралар. Тормыш көнкүрешне яхшырту уе белән тырышып эшләргә омтылалар. Алдынгыларны котлау һәм бүләкләр тапшыру өчен сәхнәгә кабат мәртәбә Балтач муниципаль район башлыгы Рамил Рашид улы Нутфуллины чакырабыз. Мәгариф өлкәсендә югары күрсәткечләргә ирешеп, иң яхшы җитәкче исеменә лаек булган һәм Балтач муниципаль районы башлыгы грантына ия булучы алдынгыларыбызны бәйрәм турына чакырыйк. Алдынгылар сафына Балтач муниципаль районы муниципаль бюджет гомуми белем учреждениесе Бакый Зияддинов исемендәге Карадуган гимназиясе директоры Зарипова Гөлсинә Фаил кызы чакырабыз. Ул 40 меңлек сертификат белән бүләкләнә. Котлыйбыз сезне. Шулай ук бәйрәм сәхнәсенә Балтач муниципаль районы мәктәпкәчә һәм кече яшьтәге мәктәп балалары өчен муниципаль бюджеттагы гомуми белем учреждениесе Таузар башлангыч мәктәп балалар бакчасы директоры Низамиева Римма Наил кызын дәшәбез. Ул 30 мең сумлык сертификат белән бүләкләнә. Рәхмәт фидакар хезмәтегезгә.
Катнаш түрдәге Балташның 4нче балалар бакчасы муниципаль бюджет мәктәпкәчә белем бирү учреждениесе җитәкчесе Шамсетдинова Роза Николаевна да алдынгылар рәтендә. Шулай ук 30 мең сумлык сертификат белән бүләкләнә. Котлыйбыз сезне. Сәхнәгә Балташ Үзәк район хастаханәсе дәүләт автоном сәламәтлек саклау учреждениесе табибы Соловьев Феликс Валерьевичны чакырабыз. Рәхим итегез. Сәхнәгә менүче алдынгыларыбыз да истәлек бүләкләре һәм сертификатлар белән бүләкләнә. Шулай ук Балташ Үзәк район хастаханәсенең шәфкать туташы Хакимова Гөлчәчәк Ришат кызын дәшәбез. Рәхмәт фидакар хезмәтегезгә. Район ара юл төзелеш идарәсе 1 җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте йөк машинасы шоферы Хабибуллин Тәүфик Таһир улында улы җиңүләре белән тәбрик итәбез. Сәхнәбезне Балташ миллиоратор җәмгыятенең алдынгы шоферы Газизов Рашат Марсель улы тулыландыра. Котлыйбыз сезне. Хезмәт алдынгылары сафына строй сервис җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте төзелеш остасы Муллагалиев Рәшит Тәлгат улын чакырабыз. Рәхим итегез. Балташ районы буенча Эчке эшләр бүлегенең сорау алу төркеме начальнигы полиция майоры Фатихова Гөлназ Ринат кызы бүләкләнә. Җиңүләрегез дәвамлы булсын. Сәхнәгә үзәкләштерелгән авыл клублары шелтәренең 19нчы филиалы Кече Лызый авылы мәдәният йортының сәнгать җитәкчесе Петрова Галина Денисовнаны чакырабыз. Рәхмәт фидакар хезмәтегез өчен. Бәйрәм сәхнәсенә шәхси эшмәкәр Галиуллин Илдар Галимулла улы күтәрелә. Рәхмәт сезгә. Трак коммуналь хуҗалыгының Балташ күп тармаклы җитештерү предприятиесе акционерлык җәмгыяте экскаватор машинисты Нуриев Зиннур Хөсәен улы бүләкләнә. Алдынгылар сафына Балтаси газ эксплуатация җитештерү идарәсенең авария диспетчерлык хезмәте диспетчеры Куддусов Рамил Рафис улын чакырабыз. Сәхнәгә Балташ районы электр шелтәренең 5нче разрядлы оператив күчмә бригада электромонтеры Кадыев Рәнис Рәфис улы күтәрелә. Рәхмәт фидакар хезмәтегез өчен. Хөрмәтле хезмәт уңганнары, сезнең кешеләргә карата изге гамәлләрегез үзегезгә игелек булып кайтсын. Бәйрәм сәхнәсенә Балташ элемтә бүлегенең линия кабель участогының 5нче разрядлы кабель спайщигы Гыйниятуллин Рафил Гафиулла улын чакырабыз. Рәхмәт сезгә хезмәтегез өчен. Хөрмәтле хезмәт уңганнары, сезнең кешеләргә карата изге гамәлләрегез үзегезгә игелек булып меңе белән кайтсын. Тыңгысыз хезмәтегездә уңышлар, сәламәтлек һәм бәхет телибез сезгә. Сәхнәдә Татарстан дәүләт җыр-бию ансамбле.
сәхнәдә восторг бию төркеме. Делу время, а по тихий час. Восторг бию төркеме. Бәйрәмебез сәхнәсендә Татарстанның ат казанган артисты Шулпан Юсупова. Yaz günlerine oluyemizde akışlar kaydı sin gidigen yaktan selamlarını olar etmiler miğa yıraktan miğa yıraktan selamlarını olar etmiler miğa yıraktan
районының от казанган артисты Шулпан Юсупова. Бик зур рәхмәт. Халкыбызның бер әйтеме бар. Сөттә моллык, майда бәрәкәт, иттә куәт. Менә шуңа да районыбыз хезмәтчәннәре сөт һәм ит җитештерүне ышанычлы, ныклы адымлар белән үстерә. Әйдәгез, 2021 елда районыбыз ирешкән уңышларга аеруча зур көч куйган. Бүгенге бәйрәм табыны артында утыручы мактаулы савымчыларыбызны да бүләкләүгә күчик. Тырыш хезмәтләре өчен Татарстан хуҗалыгыннан бүләкләнәләр. Саттарова Раушания Габделбәр кызы. Хидиятова Фәридә Фәргать кызы. Кызыл юл авыл хуҗалыгы продуктлары җитештерү кооперативының җиһазландырылган саву залларында югары хезмәт нәтиҗәләренә ирешкән алдынгыларыбызны бүләклибез. Мөхәммәтҗанова Илмира Васил кызы. Рамазанова Нурсия Якуб кызы. Закирова Ләйсән Нәзир кызы. Смаил җәмгыятенең заманча җиһазландырылган саву залларында югары хезмәт нәтиҗәләренә ирешкән Хрисанова Таисия Николаевна бүләкләнә. Шушы ук җәмгыятьтән Мөбарәк Шина Гөлүзә Фәттах кызы хезмәтендә мактауга лаек. Сосна җәмгыяте алдынгысы Сейфетдинов Марат Хөрмәтулла улы. Урбаш җәмгыяте алдынгысы Корбанова Әлфия Нургаян кызы. Дуслык җәмгыяте алдынгылары Шафигулина Рония Насих кызы. Михайлова Светлана Александровна. Тимирязов исемендәге җәмгыятьнең җиһазландырылган савузалларына югары хезмәт нәтиҗәләренә ирешкән алдынгылар. Хайруллина Фәүзия Кыддус кызы. Фазлыева Илсияр Габделхак кызы. Труд җәмгыяте уңганы Сидорова Лариса. Арбор җәмгыятеннән Сабитова Ләйсән Зиннур кызы. Кама авыл хуҗалыгы продуктлар җитештерү кооперативыннан Кузнецова Лидия Владимировна. Яңа тормыш җәмгыятеннән Асхадуллина Рәмзия Нәбиулла кызы. Уңыш җәмгыятеннән Әүхәдиева Сөмәя Фирдәүс кызы. Тукай җәмгыяте алдынгылары Алексеева Әнисә Хашим кызы. Һәм Ильина Лидия Михайловна. Активист авыл хуҗалыгы продуктлар җитештерү кооперативыннан Федорова Зинаида Сергеевна. Борнак җәмгыяте алдынгылары Шапринева Ольга Тихоновна. Һәм Вәлиева Гөлзия Нәбиулла кызы. Якты юл җәмгыяте алдынгылары Төхвәтуллин Ирек Мансур улы. Зиннатуллина Гөлнур Камил кызы. Игенче хуҗалыгы алдынгылары Мухаммедова Гөлнур Шайхулла кызы. Һәм Муртазина Рузария Закария кызы. Олга җәмгыяте уңганнарын Гыйлметдинова Гөлназ Габделәхәт кызы. Васильева Надежда Анатольевна. Сырнай җәмгыяте алдынгылары Егорова Галина Пантелеймоновна. Волкова Ирина Николаевна. Хезмәт батырлары булып танылган алдынгы батырларыбызны тәбрик итәбез һәм алкышлар бүләк итегәл үзләренә. Рәхмәт фидакар хезмәтегезгә. Ә сәхнәгә исә халкыбызның атказанган артисты Раяз Васиховны дәшәбез.
яшәү гаҗәп авыр. Борчулары йөри мең килеп, бәхетне саулык кына бирә, сәламәтлек килсен иңелек. Бәхетне саулык кына бирә, сәламәтлек килсен иңелек. Бәгырьләрне телгән борчулардан, көчлеләрдә кайчак берсенә, бирешмичә янып яшәр өчен, сәламәтлек телим мин сиңа. Бирешмичә янып яшәр өчен, сәламәтлек телим мин сиңа. Байлыгы да синнән көйлеп кала, дәрман биргән саулык булмаса, сөю уты шәшеп йөрәгемдә, дөрләп янган учак тормаса. Сөю уты шәшеп йөрәгемдә, дөрләп янган учак тормаса. Бәгырьләрне телгән борчулардан, көчлеләрдә кайчак берсенә, бирешмичә янып яшәр өчен, сәламәтлек телим мин сиңа. Кадерен белми җуйсаң саулыгыңны, мең тарафка эзләп чабарсың. Хәлсез калып үзгән чакта, җырымнан шифа табарсың. Хәлсез калып үзгән чакта, җырымнан шифа табарсың. Бәгырьләрне телгән борчулардан, көчлеләрдә кайчак берсенә, бирешмичә янып яшәр өчен, сәламәтлек телим мин сиңа. Бирешмичә янып яшәр өчен, сәламәтлек телим мин сиңа. Сәламәтлек телим мин сиңа. Сәламәтлек телим мин сиңа. Татарстанның ат казанган артисты, җырчы якташыбыз Раяз Фасихов. Бәйрәмебез сәхнәсендә Татарстан дәүләт җыр-бию ансамбле. Эй дусларым, дусларым, дусларым,
dus işlerim. Ey dostlarım, dostlarımla dostlarım, dus işlerim. Siz dostlardan ayrılsam yalnız başımın işlerimin. Siz dostlardan ayrılsam yalnız başımın işlerimin. Ey dostlarım, dostlarımla dostlarım bəğirlərim. Ey dostlarım, dostlarımla dostlarım bəğirlərim. Yaş ömürlər iki kilimi belligiz qədirlərim. Ey canayım kat yazğansın Ünüşük ebek dizgənsin Ünüşələr kebek dizgənsin Üzəgümünü üzgənsin Basında zürbətin şatlıları görürsün Bazerim mügüsüm idenləri mügüsün Basında zürbətin şatlıları görürsün Bazerim mügüsüm idenləri mügüsün Basında zürbətin şatlıları görürsün Татарстан дәүләте җыр-бию ансамбле.
Икмәк игү кеше тарафыннан уйлап табылган олы эш. Иген игү бер караганда еллар буена нык камилләшкән. Теләсә кем тарафыннан башкарыла ала торган гап-гади хезмәт кебек. Сөрәсең, чәчәсең, урасың. Ләкин ничек сөрергә? Кайчан чәчәргә? Ничек урырга? Моны көннәрнең сәгатен, минутын оста файдаланучы, җиргә йөрәк җылысын биреп, кадер хөрмәт күрсәтеп, тир түгеп эшләүче тәҗрибәле игенче генә белә. Ул бөтен көчен, тырышлыгын, осталыгын иген үстерүгә бирә. Сүзебез районыбызның уңган механизаторлары хакында. Сезнең кайнар алкышларыгыз астында үзләрен тәбрикләп китик әле. Моя җәмгыяте алдынгысы Хамидуллин Ринат Халиулла улы. Бырбаш җәмгыятеннән Мутигуллин Рәсим Зиннатулла улы. Олга җәмгыятеннән Садыков Альберт Куддус улы. Татарстан җәмгыятеннән Хамматов Фәнил Юсупҗан улы. Якты юл җәмгыятеннән Вафин Илдар Габделфәт улы. Игенче җәмгыятеннән Әхмәтшин Мәсгуд Мәхмүд улы. Татарстан җәмгыятеннән Галиев Илшат Зөфәр улы. Бырбаш җәмгыятеннән Сабиров Нуриян Минниян улы. Хөрмәтле алдынгыларыбыз, сезнең кабат зур җиңүләрегез белән тәбрик итәбез. Авыр һәм җаваплы эшегездә зурдан зур уңышлар теләп калабыз. Бәйрәмебез сәхнәсендә Татарстан дәүләт җыр-бию ансамбле.
Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле. Сәхнәдә Татарстанның атказанган артисты Марсель Вагизов. Salmakına ağaç yaprakları gerek sargaya salmakına garımın bellekeyi bulsa da ey tevil girekkeyniley sikirip sularga yetişersin yansa yaşı yürekkeyin sikirip sularga yetişersin yansa yaş yürekkeyin sandık aşın sayırap ciber dağlarını tanırlan alay salgın sular şıpkine yüreğim sabırlana salgın sular şıpkine yüreğim sabırlana Татарстанның атказанган артисты Марсель Вагизов, Баян партиясында Айнур Мұратов.
үз эшенә шул кадәр бирелеп, чын күңелдән тырышып һәм яратып, җанын тәнен биреп хезмәт итүче кешеләргә ихластан сокланабыз. Безнең ягында андыйлар турында бер булганнан бар да була диләр. Бүгенге бәйрәмебез кунаклары, табын артында утыручы, терлекче батырларыбыз да әнә шундыйлардан хезмәт батырларына истәлек бүләкләрен тапшырып китик әле. Татарстан җәмгыяте уңганнары Мөбаракшина Венера Рәшит кызы. Иванова Люция Степановна. Дәминова Гүзәл Рауил кызы. Габдуллина Фәйрүзә Шамил кызы. Кызыл юлы ул хуҗалыгы продуктлар җитештерү кооперативы алдынгылары. Шаяхметова Рабига Нурислам кызы. Семенова Вера Борисовна. Галиуддинова Тәнвирә Нурулла кызы. Тимирязев җәмгыятеннән Ганиева Олсина Даниял кызы. Хисамиева Лилия Инсур кызы. Труд җәмгыятеннән Конькина Галина Александровна. Щербакова Любовь Васильевна. Активист җәмгыяте алдынгылары Иванова Елена Аркадьевна. Изергина Людмила Ильинична. Васильева Эльвира Николаевна. Якты юл җәмгыятеннән Габделхакова Фәридә Рамазан кызы. Муллагалиева Фәния Габделфәрд кызы. Сырнай җәмгыятеннән Гришкина Мария Валерьяновна. Смәй җәмгыятеннән Чачакова Генриета Григорьевна. Гыйльмутдинова Наилә Камил кызы. Игенче хуҗалыгыннан Маннанова Раушания Васил кызы. Халиуллина Айгөл Габделхәй кызы. Арбор җәмгыяте уңганы Галиева Фирдәүсә Нәбиулла кызы. Алга җәмгыятеннән Әхмәдиева Гөлназ Шәмсетдин кызы. Инде фидакар хезмәтегез өчен зур рәхмәт сезгә, хөрмәтле терлекчеләребез, әйтегез әле кайнар алкышларыбызны бүләк итик әле. Һәр кайсыгызга саулык, сәламәтлек, озын хәерле гомер теләп, Чулпан Юсуповны сәхнәгә чакырабыз. Яшәдә, яндыра, төрләтә, бу тормыш түгел бит безнеңчә. Эшедә туңдыра, салкында калдыра, йөрәгем чыдам бул, бирешмә. Түзәле йөрәгем, түзәле бирешмә, түзәле, түзәле, түзәле. Dibelle dirledim, dibelle, dibelle, dibelle.
Куанычлы шакларда, шатлыклы шакларда ширатлап баралар тормыштан. Ак булган карасы, юллардан барасы, гомер ул нәкъ шундый баласа. Түзәле йөрәгем, түзәле бирешмә, түзәле, түзәле, түзәле. Тибәле йөрәгем, тибәле дөрләтеп, тибәле, тибәле, тибәле. Ирешү бәхеткә йөрсәләр янәшә, сабырлык, түземлек йөрәктән. Өметләр сүнмәсә, күңелдә дөрләсә, ярату кешене яшәтә. Түзәле йөрәгем, түзәле бирешмә, түзәле, түзәле, түзәле. Тибәле йөрәгем, тибәле дөрләтеп, тибәле, тибәле, тибәле. Түзәле йөрәгем, түзәле бирешмә, түзәле, түзәле, түзәле. Тибәле йөрәгем, тибәле дөрләтеп, тибәле, тибәле, тибәле. Тибәле, тибәле, тибәле. Тибәле, тибәле, тибәле. Тормыш авырлыкларына бирешмичә, дөрләтеп яшигән дуслар. Татарстанның атказанган артисты Чулпан Юсупова. Бик зур рәхмәт. Сәхнәдә Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле.
Жыр һәм бию ансамбле. Hörmətli beyramimiz qonaqları, sizning qo'ynar olqishlaringiz ostida tobin o'rtanda o'tiruvchi oldingi bilgichlarimizni tabriklauga ko'shamiz. Tatariston jamg'iyatining bosh injenyeri Shakirzanov Zomil Komil ula, shin ko'ngildan qutlaymiz sizni. Aktivist ovul xo'jaligi produktlar yetishtiruv kooperativining ferma mudiri Jalaliyev Farid Xotib ula. Tatariston jamg'iyatining bosh injenyeri Shakirzanov Zomil Komil ula. Aktivist ovul xo'jaligi produktlar yetishtiruv kooperativining ferma mudiri Jalaliyev Farid Xotib ula. Sırnoy jamg'iyatining veterinariy tabibi Filipov Vladimir Petrovich. Boltash davlat veterinariy birlashmasi Yong'ol uchastigi tabibi Yevdokimova Yelena Pantelemonovna. Ikkinchi jamg'iyatining bosh zootexnika Minnibayev Oyrat Mansurula. Moyaq jamg'iyati oldingisi Fazilov Dinar Rishatula. Rayon ovul xo'jaligi oziq-tulik idorasining finans iqtisod bo'ligi konsultanti Hajiyeva Oliya Mahfur qizi. Qizil yo'l jamg'iyatining bosh hisobchisi Zagdiddinova Fayruza Mullaziyaddin qizi. Sosna jamg'iyatining bosh agronomi Safiyullin Ifrat Anvar ula. Kristian fermer xo'jaligidan G'alimjonova Go'zaliya Haris qizi. Nurmo ovul shirligidan eng ko'p sut chinovchi Abdulhaqov Ramziz Rofis ula. Ismoil ovul shirligidan shaxsiy ishmakar Hajiyev Mansur G'ali ula. Orsha sut moy jamg'iyati Boltash bo'lakchasi Ezir produksiya skladi nachalnigi G'aripova Rizida Haris qizi. Hurmatli oldingilarimiz, sizni qo'bat zo'r jingularingiz bilan ixlosdan tabrik etamiz, ham kuchli olqishlarimizni sizga bo'lak etamiz. Amin esa sahnaga Olga Plotnikovani chaqiram. Sertsa земли моей. Тебя забросила, заманила жизнь тревожная. Но однажды ранней осенью вдруг случится невозможное. Понад тучами рассветными, над границами холодными, малой птахой неприметною полетишь туда,
ждет тебя. И светлая, и грустная, певучая, былинная, родная моя русская земля. Там за зорями, за туманами, в тишине лесов и полей, сокровенное, несказанное, бьется сердце земли моей. Если что и есть в мире вечное, неподвластное бегу дней, ты спроси меня, и отвечу я, это сердце земли моей. Там, где речка безымянная вьется лентой серебристою, окунусь в росу медвяную, вересковую, душистую. И проснется нежность давняя, вспыхнет в сердце тихим пламенем. Здравствуй, я скажу, желанная, знаю, ты давно ждала меня. Льняная, полотняная, аллея журавлиная, родная моя русская земля. Там за зорями, за туманами, в тишине лесов и полей, сокровенное, несказанное, бьется сердце земли моей. Если что и есть в мире вечное, неподвластное бегу дней, ты спроси меня, и отвечу я, это сердце земли моей. Если что и есть в мире вечное, неподвластное бегу дней, ты спроси меня, и отвечу я, это сердце земли моей. Ты спроси меня, и отвечу я, это сердце земли моей. Ольга Плотникова. Бәйрәмебез сәхнәсенә Татарстанның халык артисты, якташыбыз Римма апа Ибрагимованы чакырабыз. Бәйрәмнәр белән сезне чын күңелдән. Сагынам
çiğ dillerde yalnız kumilsiz. Рәхмәт бик зур. Шуннан да менә хәзер бик әллә нинди вакытта яшибез, вакытта куркыныч типтә, куркынычта булып куя кайчак. Шуңа күрә әйдәгез, дусларыбызны югалтмыйк, туганнарыбызны югалтмыйк, бергә шулай итеп, бер-беребезгә булышып яшәргә язсын иде. Амин, я Раббым, шулай гына булсын. Дусларыма Күздәрдән соң язга ерак әле, арасында салкын кышлар бар. Күздәрдән соң язга ерак әле, арасында салкын кышлар бар. Ярый әле күңелләрне кышын җылытырга якын дуслар бар, дуслар бар. Ярый әле күңелләрне кышын җылытырга якын дуслар бар, дуслар бар. Барысы да җылы якка китми, безнең белән калган кошлар бар. Барысы да җылы якка китми, безнең белән калган кошлар бар. Калган кошлар әйдә сайрамасын, янда җырлап торган дуслар бар, дуслар бар. Калган кошлар әйдә сайрамасын, янда җырлап торган дуслар бар, дуслар бар. Кушларыма килә алмас идем, аерылсам туган илемнән. Кушларыма килә алмас идем, аерылсам туган илемнән. Бәлюр савытта да сула бит ул, üzülməsin şəşəb gülündən, gülündən. Bəlür sağlıqda da sula bit ol, üzülməsin şəşəb gülündən, gülündən. Kütməgəndə yazmış vuranları, yazdıralar kayşan kuşlardan. Kütməgəndə yazmış vuranları, yazdıralar kayşan kuşlardan. Kuşlarıma dile almaz idim, ayrılsam yakın dostlardan, dostlardan. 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 Ayrılsam yakın dostlardan, dostlardan. Татарстанның халык артисты, җырчы якташыбыз Римма апа Ибрагимова.
Болташ районы гади хезмәт кешесен рухландырылган талантлы җитәкчеләргә дә бай. Сезнең кайнар алкышларыгыз астында район хуҗалыклары арасында 2021 ел нәтиҗәләре белән җиңүче хуҗалыкларны хөрмәтлибез. Аларны зур җиңүләре белән котлау өчен сәхнәгә Болташ муниципаль район башлыгы Ромил Рәшит улы Анатполийны чакырабыз. Татарстан җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте җитәкчесе Нотфуллин Айнур Ромил улы иң югары нәтиҗәләргә ирешеп 100 мең сумлык сертификат белән бүләкләнә. Котлыйбыз сезне. Кызыл юл авыл хуҗалыгы җитештерү кооперативы җитәкчесе Хайруллин Фердинанд Нургаян улы иң югары нәтиҗәләргә ирешеп 100 мең сумлык сертификат белән бүләкләнә. Дуслык җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте җитәкчесе Колоколов Николай Григорьевич 75 мең сумлык сертификат белән бүләкләнә. Тәбрик итәбез сезне. Кама авыл хуҗалыгы җитештерү хуҗалыгы җитәкчесе Нәҗипов Рәкыйп Нәкыйп улы 50 мең сумлык сертификат белән бүләкләнә. Тимирязев исемендәге җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте җитәкчесе Исрафилов Булат Сәйдәш улы 50 мең сумлык сертификат белән бүләкләнә. Болташ сөт май комбинаты җитәкчесе Насибуллин Рәмзил Рафис улы район үсешенә зур өлеш керткәннәр өчен 50 мең сумлык сертификат белән бүләкләнә. МДСУ бер җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте җитәкчесе Ильясов Рашид Максум улы район үсешенә зур өлеш керткән өчен 50 мең сумлык сертификат белән бүләкләнә. Авыл җирлекләре арасында ел дәврендә иң яхшы күрсәткечләргә ирешкән Пыжмара авыл җирлеге бүләкләнә. Җитәкчесе Җәләев Рафил Халиф улы шулай ук 50 мең сумлык сертификат белән бүләкләнә. Хөрмәтле җитәкчеләребез, киләчәктә дә мәртәбәле үрләр, матур уңышлар телибез сезгә. Зур рәхмәт, залдагы урыннарыгызга рәхим итегез. Туган җире белән кеше мәртәбәле, туган җире белән кеше канатлы, мәңге яшәп уңган батыр газиз халкым, яратып яшик без гүзәл дөньяны. Хөрмәтле райондашлар, мөхтәрәм кунакларыбыз, кабаттан барчабызның да шушы бүгенге тантала җыен белән ихластан олы рәхмәтемне җиткерәм, ихластан котлыйм. Һәм инде бергә киләчәктә дәген бердән булып олы зур үрләр яуларга насыйп булсын. Бәйрәм белән сезне. Шушы матур теләкләргә кушылабыз. Сәхнәгә кабат мәртәбә җырчы якташыбыз Раяз Фасиховны чакырабыз. Яратып яшик дөньяны, дөньялар матур булсын. Әйдәгез, Болташ. Мине кеше иткән, үстергән Болташ. Бәйрәм белән. Чын күңелдән. Икмәге барның җыры бар. Сез тырышып эшләсәгез, безнең барда булыр Алла бирсә. Муллыкта яшәргә насыйп булсын. Әйдәгез, әле бергәләп. Яратып яшәсәң, гомер матур уза, сөенеп каршылыйк таңнарны. Уфтанып яшәсәң, йөрәкеңә туза, чәчләргә шалгыртә зарлары. Дөньяны яратыйк, туган дип шаратыйк, гомер ул бик кыска, онытмыйк. Ярларны йыладымыйк, иркәләп юатыйк. Дөньяны, Болташны яратыйк. Дөньяны яратыйк, туган дип шаратыйк,
yuvadık. Dünyanı, keştilerini yaratık. Böllegi dikseyi tas kütken janlarga kütüp alayıp birge yazlarını. Yaradı binden şik yalnız kalganlarga kızganmışa yaşayın azlarını. Dünyanı yaratık, tuğan dip jaratık, ömür ol bir kıska unutmayık. Yarlarını yıllatmayık, irgelep yuvadık, dünyanı, dostlarını yaradık. Hey! Bäxetli bullarga sıyınıp yaşarga Xudayının sırıqız dıgasın. Yalgızlıkta giyip yazmışqa giyinip ukinip yaşarga yazmasın. Dünyanı yaratıp tuğan dip jaratıp ömür ol bir kıska unutmayık. Yarlarını yıllatmayık, irgelep yuvadık, dünyanı, baltaşını yaratık. Şulay be! Dünyanı yaratık, tuğan dip jaratık, ömür ol bir kıska unutmayık. Hey! Yarlarını yıllatmayık, irgelep yuvadık, dünyanı, dostlarını yaratık. Yarlarını yılatmayık, irgelep yuvadık, dünyanı, dostlarını yaratık. Dünyanı, baltaşlı yaratık. İnsanlıkta, sağlıkta, matır etilip işlep, tapkanның rahatın görüp yaşargası bulsun meyran bilek. Татарстанның от казанган җырчысы Раяз Фасихов. Бик зур рәхмәт. Ә сәхнәдә исә Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле.
килә. Hürmetli oldыңгылар, бәйрәмебез кунаклары, киләсе очрашуларга кадәр дип без сезнең белән сау булашабыз. Сезнең барчагызга да алда яңа казанышларга ирешеп, яңа үрләр яулагызны теләп калабыз. Сау булыгыз.